إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد bütün галимнәрне юктан бар кылып, безне тәрбия кылып торучы, нигъмәтләндерүче, ризыкландыручы, безгә үзенең китабын иңдереп, караңгылыктан яктылыкка чыгаручы, ул гына гыйбадәткә лаек булган зат бер Аллаһ Хак Субханаху ва Тәгаләгә туктаусыз улуглауларыбыз, мактауларыбыз булып торсын. Аның соңгы илчесе рахмәт өчен җибәрелгән bütün галимнәргә, Аллаһы Тәгаләнең китабын аңлаткан, өйрәткән, үзенең сөннәтен калдырган сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләр һәм сәламнар ирешсен. Шушы изге җомганы зурлап, кадерләп, bütün эшләрен калдырып килгән, чиста киемнәр киеп, һәм дә тәһарәт гусыллар алып, инде хөрмәтле мусульман дин кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһу Субханаху ва Тәгалә менә шул көнне кебек, инде матур кояшлы көнне кебек, киләчәк көннәрендә матур һәм кояшлы кылса иде, һәм дә инде барча изге гамәлләрне кабуллардан кылса иде. Һәм дә инде хөрмәтле туганнар, менә шушы октябрь айы башыннан инде күп мәчетләрдә гыйлем, инде белем алу курслары башланып китте. Һәм дә инде гыйлем алуга, белем алуга истәүгә Ислам динебез зур әһәмият бирә. Һәм дә инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм безнең бер хадисендә булай дип әйтте: "Талабул илм фаридатун аля кулли муслим." Инде гыйлемне алу, гыйлемне талаб итү һәр мусульманда булган фарыз, инде тиешле эш. Һәм дә инде әлбәттә җир йөзенә бер кеше дә гыйлем белән тулмаган. Һәм дә инде Аллаһ Раббыбыз Куръан Кәримдә булай дип әйтте: "Бә'дә аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммаһатикум ла та'ламуна шай'a." Аллаһы Тәгалә сезләрне аналарыгызның карыннан чыгаргач, сез берни дә белмәгән идегез диде. Инде кеше менә шул җир йөзенә туып, әлбәттә гыйлем алырга тиеш була. Һәм дә инде гыйлем Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең биргән бер рәхмәте. Һәм дә инде кеше гыйлем белән әлбәттә айыра хаклыктан ялганны, карадан акны. Һәм дә инде әлбәттә беренче аятта Аллаһ Субханаху ва Тәгалә пәйгамбәребезгә иңдерелгән аяты, инде ул Алак сүрәсендә китерелә. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Иқра бисми раббикаллази халaq." Ягъни Аллаһ Тәгалә сине бар иткән исеме белән укы. Ягъни гыйлем турында сүз бара. Гыйлем алырга һәр вакытта да мусульман кеше тиеш. Һәм дә инде
гыйлем ул безнең өчен фарыз булгач, әлбәттә, менә аятларның берсендә Аллаһ Тәгалә куша беренчедән инде Аллаһ Тәгалә турында белем алырга, белергә кем ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, нинди аның исемнәре, сыйфатлары. Инде мөселман кеше үзенең динен беренчедән инде белергә тиеш. Һәм дә инде шул гыйлемне әлбәттә әти-әни балаларына өйрәтергә тиеш була. Һәм дә инде әти-әнисе өйрәтмәсә, инде Аллаһның рәхмәте белән мәчетләрдә безнең курслар уза, балаларны шунда җибәрергә була, үзегезгә килергә була, өйрәнергә. Һәм дә инде кеше инде шул гыйлемне алгач, әлбәттә, гыйлем генә җитми. Инде кеше гыйлем алса, әлбәттә, шул гыйлем буенча гамәлен дә кылырга тиеш була. Һәм дә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә bir ayette tagın da әйтә: "Кул хәл ястауиллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун." Ягъни әйт, и Мухаммад, белгән кеше белмәгән кеше белән бер тигез була аламы? Әлбәттә, кеше мисал өчен изге эшне белсә икән, менә бу эшне эшләсәм, мин савап алырмын, әҗр савап алырмын. Әгәр бу эшне эшләсәм, бу эшне калдырсам, харамны калдырсам, миңа тагын да әҗр булар. Һәм дә инде әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә билгеләп әйтә, инде гыйлем алырга, һәм дә инде әйтә, инде гыйлемне белеме булган кешенең һәм белеме булмаган кешенең алар бер тигез түгел. Һәм дә инде тагын да әлбәттә бүгенге көндә гыйлемне төрле яклар белән алырга була. Кемдер мәчеткә килә, кемдер өйдә китап укый, кемдер интернетка кереп шунда гыйлемне исти ала. Һәм дә инде менә инде бүген без белемне теге әйтмешле дистанцион рәвештә алу шәкеленә өстенлек бирүче яшьләрне очрата алабыз. Әлбәттә, инде менә мәктәпләрдә дә шулай ук. Һәм дә инде бала, мисал өчен, кеше бу дөньяга килгәч, әлбәттә, гыйлеме юк, шулай бит инде әти-әнисе өйрәтә, аннары мәктәпкә йөри башлый, шунда фәннәрне өйрәнә. Һәм дә инде кешенең гыйлеме истәлеп тора. Һәм дә инде әлбәттә Пәйгамбәребезнең бер хадисендә ул әйтте, ягъни галимнәр ул пәйгамбәрләрнең варисларыдыр. Ученые наследники пророков, пәйгамбәрбез әйтте. Һәм дә инде менә галимнәр әлбәттә кеше мисал өчен белә икән ничек Коръән укырга, белә икән ничек намаз укырга. Син аңа килеп, анардан сора. Менә мәчетләр ачык, имамнар бар, хәзрәтләр бар. Берәрсенә киләсең, сорау бирәсең. Менә шулай ничек эшләргә. Әлбәттә, бүгенге көндә күп мәгълүмат интернетта да була аларга, ләкин ул мәгълүмат төрле була. Һәм дә инде безнең өчен инде әлбәттә мәчеткә килеп, мәчеттән гыйлем алырга бигрәк тә ул яхшы гадәт. Һәм дә инде әлбәттә динебез буенча бер шундый мисал китерәсем килә. Сөләйман алейһиссәлам вакытында, инде бер вакытны Сөләйман алейһиссәлам вәгаз сөйләгәндә, инде бер кеше торып баса да һәм сорау бирә аңа. И Аллаһның илчесе, инде синнән дә гыйлемлерәк, синнән дә белүче кеше бар микән бу дөньяда? Инде Сөләйман алейһиссәлам, Муса алейһиссәлам, гафу итегез, Муса алейһиссәлам әйтә, юк, миннән белүче бу дөньяда бер кеше дә юк. Һәм дә инде Аллаһ Раббыбыз аңарга әйтә, юк, и Муса, менә шундый җирдә бар кеше, аның гыйлеме синнән күбрәк. Һәм дә инде Муса алейһиссәлам шул кешене,
шул кеше артыннан бара, шул кешене эзләп таба һәм дә инде анардан гыйлемен ала. Инде ул вакыйга китерелә инде Кәһф сурасында һәм дә инде менә аны укый аласыз. Әлбәттә, һәм дә инде Коръән Кәримдә тагын да бер аят бар. Ва фаука кулли зи илмин алим. Инде русча дигәндә выше всякого знающего есть более знающий. Әлбәттә, гыйлем алсаң да, ул гыйлем бетми. Һәм дә инде әлбәттә безнең галимебез, инде танылган галим электән әйтмешле танылган галимебез Ризаддин бин Фахреддин хәзрәтләре үзенең әдәп китабында мөгаллимнәргә карата хөрмәт итүне булайрак яза. Инде берничә пункт әйтеп китик. Инде беренчесе, остаз ва мәктәп җитәкчеләре сезнең эшегезне юлына куючылар ва сезнең өчен хәсрәт чигүчеләр булып, аларның сезнең өстегездә олы хаклары бардыр. Шуның өчен аларның кушканнарын җиренә җиткерүдә кимчелек эшләмәгез ва тыйган эшләрендә әвәләнмәгез. Һәм дә инде икенчесе, сөйләшкән вакытыгызда алар белән әдәпле сөйләшегез, артык кычкырмагыз, аларны алдап ва бер кешене гайбәт итеп бер дә сөйләмәгез. Һәм дә инде аталарыгыз тәннәрегезне тәрбияләп үстергән хәлдә остазларыгыз җаннарыгызны тәрбия итеп үстерәләр. Бу сәбәпле остазларыгыз бөек аталарыгыз диде. Сез дә аларны чын күңел белән сөйгез, насихәтләрен тыңлагыз, авырулар табибларга тапшырылган кебек, барлык ихтиярыгызны аларга тапшырыгыз, аларның теләкләренә каршы килмәгез. Һәм дә инде тагын бер мөгаллимнәрегезгә түбәнчелекле булыгыз, каршыларында әдәпле утырыгыз, насихәтләре белән гамәл кылыгыз, саваплы булыр өчен хезмәтләрен җиренә җиткерегез, аларга ялыныгыз, башка урында ялыну мөмин мөселманга хас булмаган хәлдә гыйлем өйрәнү турысында ялыну мөмин мөселман сыйфатыдыр. Һәм дә инде мөгаллимнәргә каршы килмәгез, алар белән кычкырышмагыз, һәрбер гүзәл эшләрдә аларның сүзләренә җан ва тән белән иярегез, ләкин аңламаган урыныгыз булса, шул хәленчә калдырып китмичә, бәлки әдәп ва сабырлык белән кардәшем бу җирне аңламадым ва бу сүзне белмәдем дип кайтарып сорагыз. Һәм дә инде әлбәттә бу галимбезнең сүзләре һәм дә инде пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссалату вассалам безнең бер хадисендә булай дип әйтте: өлкәннәрне хөрмәт итмәгән, кешеләрне кеше итмәгән һәм гыйлем ияләренә тиешле хөрмәтне күрсәтмәгән кеше минем өммәтемнән түгелдер дип әйтте. Шулай ук Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям фәннәрне өйрәнегез, гыйлемнәр алыгыз һәм шул фән белән гыйлемнәрне үзләштерүдә булышкан галимнәргә, остазларга сабырлык күрсәтүне исегездән чыгармагыз дип әйтте. Һәм дә инде әлбәттә гыйлем алуда иң беренче бер инде ул ният булырга тиеш. Һәр кешенең йөрәгендә инде Аллаһ Раббыбызның ризалыгы өчен мин шул гыйлемне алырга киләм, алырга килдем дип мәчеткә булсынмы. Һәм дә инде әлбәттә Аллаһ ризалыгы өчен кылган барча изге гамәлләр Аллаһ Тәгалә аны кабул итә. Һәм дә инде гыйлемнәр әлбәттә ул төрле була. Ничек намаз өйрәнергә, ничек Коръән укырга өйрәнергә. Һәм дә инде дини генә гыйлемнәр түгел, һәм дә инде төрле гыйлемнәр әлбәттә ул файдалы. Кемдер мисал өчен һәр кеше бит инде мөгаллим була алмый, һәр кеше хәзрәт була алмый. Һәм дә инде әлбәттә сиңа Аллаһ Тәгалә биргән шундый
мөмкинлек, мисал өчен программист булырга, инженер һәм дә инде башкасы, менә шул профессияңне яхшы иттереп өйрәнергә һәм дә инде эшләреңне яхшы иттереп алып барырга әлбәттә кирәк. Һәм дә инде хөрмәтле азиз дин кардәшләр, инде шу вәгазне әлбәттә гыйлем турында инде алып барабыз һәм дә инде Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән инде шул көннәрдә инде менә иртәгә инде безнең шул дәресләр башлана. Инде беренче октябрьдән инде апалар безнең башлап җибәрде. Инде иртәгәдән инде безнең шимбә һәм якшәмбе көннәр инде ул имамнар алып бара дәресләрне. Һәм дә инде менә мисал өчен берәрегезнең сораулары туса, оялмыйча була керергә, безнең бүлмәгә сорарга, нинди сораулар бар. Әлбәттә, ояларга дини сорауларда кирәкми. Һәм дә инде әгәр дә кеше мисал өчен оялып берәр гамәлне кылса, оялып сорамады, аннары гамәлен кыла икән, бәлки ул гынаһ та кылырга мөмкин. Һәм дә инде кеше әлбәттә сорады, менә хәзрәт мисал өчен менә шундый эшне дөрес эшләргәме, яки ул хәләлме, ул хараммы? Сорасаң, ул тагын да әйбәтрәк була. Һәм дә инде Аллаһ Раббыбыз менә шул көннәрне хәйрле кылсын, һәм дә инде һәрберебезгә дә гыйлемнәребезне артырсын. Һәм дә инде Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә индерелгән бер аяты бар, инде дуга «Вақур Рабби зидни илмән» дип Аллаһ Тәгалә әйтә: «Әйт, и Мухаммад, я Раббым Алла, минем гыйлемне арттыр». «Вақур Рабби зидни илмән», гыйлемне арттыр. Һәм дә инде bir hadiste kim gıylem alу niyeti белән юлга чыкса, Аллаһы Тәгалә аны җәннәткә илтә торган юлга чыгарыр. Фәрештәләр гыйлем алучының аяк асларына канатларын җәеп торырлар. Һичшиксез гыйлем иясе өчен җирдә һәм күктә булган һәр нәрсә, хәтта су эчендәге балыклар да аның өчен гафу сорап торырлар. Гыйлем иясенең гыйбадәт кылучы кешедән фазиләте өстенлеге айның йолдызлардан өстенлеге кебектер. Галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары, пәйгамбәрләр исә үзләреннән соң мираска бер кемгә дә динар да, дирхам да калдырмаслар. Алар мирас итеп гыйлем калдырырлар. Аны алган кеше мираска мул итеп акча алган кебек булыр. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسميع الدعاء.